Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu muhtaram jamoat. Kanalimning qo'noqlari ham barcha eski kiyimlar bilan qiziquvchi afandilar. Bugungi shogirshimda men sizning uchun Muallim avval kitobin o'qishni davom etam. Men onun Usulul Meddiya degan shogirshini o'qiyim. Ham bugun 3-chi ulushim bu kitobning o'qida. Alloh Taala ismi bilan boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Mana iliq qolgan edik biz to harfinde. Qalin o'qilishli to harfi. Mana hozir onu o'qirmiz. Biz o'qib ketgan edik. Mana bu to harfi u qalin to harfini anglata. Qalin to. Şulay uq bizning bor nishka t harfi. Bu mana ushbu o'rinda bizning qalin aytilishli to harfi. U hamanda qalin o'qila. Birinchi so'zni o'qib ketgan edik ilk. Toba, to te, to g'a, to ma, to la, to ba ma, to ya ma, to ya na, to la ma. Mana bu ish. Mana bu to harfini o'qib ketgan edik. Mana bunda tanbih bor ko'rsatilgan Ahmad Hadi Maqsudi kitobida tanbih. O to ham so qo'shimcha so'zning boshdan yozilirlar. Boshdan yozilirlar. So'zning o'rtasida va oxirida yozilmaslar. To, te, se so'zning boshida hech yozilmaslar. Mana shunday bunda iskarmak bergan bizning hazratimiz Ahmad Hadi Maqsudi. Ham biz so harfini o'qib ketamiz. U hamanda qalin o'qila. So harfi. So te, so ne, so g'a, so no, so la, so ta te ma, se G'afuytigiz. So te ma, se G'afuytigiz. So no ma, so la g'a, so no te, so ne to deb o'qibda bular. Tag'in bunda to kela bu endi bizning qalin harf bo'ldi. Sod harfi. Bu bizning sin harfi. Ul nishka o'qilishli. Se deb o'qila. Yo se G'afuytigiz. Ye se, be se, ye se me, ye se le, ye se se ne me,
Сә, нә. Гафу итегез. Са, нә, сә. Са, нә, сә. Йә, мә, сә. Йә, сә, тә. Йә, сә, тә. Davam итәбез. Шин хәрефе. Шин хәрефе ул безнең һаманда күпчелек вакытта нечкә, әмма татар телендә гарәпләрдә ул һаман еш, һаманда нечкә. Татар телендә исә ул калында нечкә дә була. Күбесенчә ул нечкә хәреф. Менә бу истә шундый дуга торган әлиф, ул безнең А дип укыла. А, ша. Йә, шә. Шә, шә. Ша дип укып була да. Ша. Йә, шә. Ша. Ала, ша. А, ша, ма. А, ша, ла. Са, на, ша. Сә, гафу итегез. Са, тә, ша. Монда са, та, ша дип укып була, чөнки безнең тә һәм әлиф, тә белән әлиф бергә килгән булса, безнең ул кагыйдә бар. Шуның өчен әгәр дә тәдән соң әлиф ишетелсә, калын әлиф, анда берничек тә та язылмый, тә хәрефе языла. Шундый искәрмә бар. Безнең, әгәр дә сез минем видеоларны караган булсагыз, менә ул мөхтәсәр имла мөгаллиме китабы буенча анда шул кагыйдә бар. Сылтама куермын видеоның кырыенда. Дәвам итәбез. Һәм безнең тагын бер хәреф, ул пә хәрефе. Пә ул шулай калын әйтелешле дә була, нечкә әйтелешле дә була. Аның кай вакыт аны фарсы бәсе дип әйтәләр. Фарсы хәрефе дип әйтәләр, чөнки ул безгә фарсы теленнән кергән һәм фарсы телендә ул еш кулланыла ул хәреф. А, па, ша. А, па, га. Па, ша, га. Һәм моның белән пә хәрефе бетте. Һәм безнең тагын шә хәрефе. Ул фарсы хәреф. Фарсы җиме дип атыйлар да аны. Менә аны укып китәбез. А, ша. Ка, ша. Ша, на. Ша, га. Ша, на. Ша, я. Ша, ла. Ша, ма. Ша, ма, ла. Ша, ла, га. Шуның белән шә хәрефе бетте. Ша хәрефе бетте. Аннан соң без укып китәбез җим хәрефенә. Ул җә дип укыла. Җә. Менә күбесенчә әгәр дә сез тыңласагыз Коръән укучы хафизләрне, алар бу хәрефне җи дип укыйлар. Җи. Ә безнең татар телендә еш укыла ул җә дип. Җә.
Ж. Шуңа күрә менә укылышта гарәп телендә һәм татар телендә мәсәлән җәй, җил сүзе аларда укылышта айырмалары бар. Шуңа күрә ул хәрефләргә игътибар итегез. Һәм гарәп сүзендә әйтергә тиешле җим хәрефе һәм татар телендә әйтелешле җим хәрефе кечкенә генә аермасы бар аның. Хәзер җа-га, җа-на, җа-ба, җа-та, җа-ка. Менә шуның белән җә хәрефе булды. Тагын ни әйтәсем килә? Менә моны бу Усулул Мәдия китабын укыйм. Мөгаллим әвәлнең Усулул Мәдия чыгарылышын укыйм. Һәм бу әлифбада безнең еш кына ул безнең җәдиди чорга ошамаган. Чөнки менә иске имләнең җәдиди чорына ошамаган. Шуңа күрә монда әлиф ул хәрефен дә белдерергә мөмкин. Һәм хәрефен дә белдерергә мөмкин. Әгәр дә җәдиди чорда булмаса. Шуңа җәдиди чорда инде безнең хәй рәсми кертелгән. Шуңа күрә хәрефен белдерер өчен хәй рәсмине язалар. Менә хәзер берничә бит укып киттек инде. Инде 5нче биткә кердек. Монда без күрәбез күп кенә әле сүзләрдә әлиф кенә язылганын. Бәлки без дәвам иткәч без күрербез. Монда әлиф кенә түгел, башка хәрефләрне дә әлегә біз күрмибез әле аны. Һәм тагын бер хәрефкә җиттек. Ул дәл хәрефе. Дә дип укыла, әлиф белән бергә булса. Һәм укып китәбез. Дә-га, дә-бә, дә-нә, дә-лә, дә-шә, ка-ла-дә, кала-да, сала-да, та-ба-да, а-да-ша. Менә тагын сала сүзен, әгәр дә сез белсәгезме, юкмы, ни аңлатканын сала сүзен татар телендә, әгәр дә белсәгез, миңа шәрхләрдә монда язып җибәрегез. Тагын бер хәреф, ул вәү хәрефе, һәм монда әлиф белән бергә тотса, ул вә дип укыла. Вә, ва-та, ва-ла, а-ва, я-ва, са-ва, ва-та-ма, ва-ла-ма, а-ва-ма, я-ва-ма. Менә шуның белән вәү хәрефен укып киттек. Менә тагын бер сүз әйтим. Вәү хәрефе турында. Әгәр дә без карыйбыз вәү хәрефен карыйбыз гарәп телендә, ул күбесенчә түгел инде. Барлык җирдә ул нечкә хәреф. Әмма татар телендә
ул калын хәрефтә була. Һәм шулай ра хәрефе. Ра хәрефе дә ул һаман да калын хәреф. Калын хәреф ул калын укылышлы хәреф. Һәм укып китәбез сүзләрне. Я ра, ба ра, ка ра, та ра, а ра, ша ра, а га ра, ка ра ла, та ра ла, я ра ла. Яр ра та. Ка ра та. Та ра та. Ша я ра. Та ра ма. Ка ра ма. Та ра ша. Ка ра ша. Ка ра ша. Хәзер туктагыз. Тагын бер рәт калды. Та ра ма. Та ра. Гафу Ка ра ма. Та ра ша. Ка ра ша. Истә булды безнең ша я ра. Аста безнең ка ра ша. Һәм ага ра ма. Ка ра ла ма. Я ра та ма. Ша я ра ма. Шаярама. Менә шуның белән безнең ра хәрефе укып киттек. Тагын усулул мәдия турында укып китәм. Тагын бер мәгълүмат бирәм. Усулул мәдия ул безнең ижекләр белән ясалган әлифба. Чөнки усулул сәүтия бар һәм усулул мәдия бар. Менә безнең усулул мәдия дигәне ул безнең ижекләр белән уку дип аңлата. Ижекләр белән уку дип аңлата. Менә шуның нигезендә ясалган әлифба. Алар икесе дә мөһим, ике әлифбасы да мөһим, һәм алар бер-берсен тулыландырып килә. Тагын бер дәвам итәбез. Һәм без килдек за хәрефенә. За. Гарәп телендә ул күпчелек вакытта ул безнең нишкә укыла. Әмма татар телендә ул безнең калында укылырга мөмкин. Кай бер очракларда. Һәм за дип укыла беренче ижек. За дип укыла. Һәм менә монда за дип укыла. Һәм я за беренче сүз. Та за, са за, ба за, ма за, я за ма, та за ма,
тазара, казана, тазарама, казанама, мазалама, казалама. Менә шуның белән без за хәрфен укып киттек. Һәм кечкенә генә монда укып китәбез. Монда ни язган икән кечкенә шрифт белән? Баш, яшь балалар, хәреф танымас, борын, ике сүздән кушылган мөркеп, хәзер туктагыз, гафу итегез, мөркеп. Тан кушылган мөркеп. Гафу итегез. Ул сүзне табу. Хәзер табырмын мин ул сүзне, чөнки ул сүз татар сүзе булмаска мөмкин, хәрәкәтләрсез язылган. Шуңа күрә аны укылышы бик кыен. Күнегергә кирәк, әгәр дә шундый сүзләр ләксә. Мәркәп сүзе. Менә хәзер мин аны таптым. Хәзер аңлатмасын укып китермен ул сүзгә. Өстенә атланыла торган хайван. Мәркәп. Гомумән аңлатып яки укытып йөри торган нәрсә. Мәркәп сүзләрне укырлык булмадылар. Булмадылардан монда кадәр
İki сөзні бірге қосып оқырға öğretilmegen idi. O imde aldanğı derslerde az merkep sözler ve cümleler bulaşaktır. Onlarını okurgada ma'nelerin anlargada balalarını öğretiltirge kirek. Менә шундый сүзләр язылган монда. Һәм монда 7нче биткә күчсәк, бу безнең 5нче, бу 6нчы, бу 7нче бит. Һәм 7нче битне укып китсәк, 7нче битне Аллаһы ярдәме белән укып китербез. Хәзер. Бала яза. Ага бара. Кая бара. Калага бара. Салага бара. Баба салада кала. Бала шаяра. Яка карала. Даба агара. Даба агара. Гафу итегез. Ябага тарала. Ябага тарала. Шана ясала. Дага ашала. Алаша адаша. Баганага таяна. Таяна. Санаса саташа. Багана авама. Алама шана.
alama, şana, taza, qadağa, taza, dağa, qana, taba, qarama, bağana. Менә монда искәрмә язылган һәм ул искәрмәне укып китәрбез. Моңа кадәр бу әлиф баны усул мәдия ile ni yagısdır. Yalnız yalnız Кая туктагыз? Һәм карарбыз бу сүзне, чөнки бу һәр сүзне сүзлектән карау кирәк. Я ягъни аңладым. Аңладым. Менә игътибар итегез, ягъни сүзен ничек язылганын. Менә әгәр дә мәсәлән сез әгәр дә иске имләдәге хәреф сүзләрне укый башлыйсыз. Дөрестән дә иске имләгә бераз әзерләнергә кирәк. Чөнки булый әгәр дә сез хәрәкәләрсез укый башлыйсыз, татар телен яхшы белү кирәк. Дөрестән дә яхшы белү кирәк. Гарәп телендә әгәр дә сез хәрәкәләрсез укый башлыйсыз, гарәп телендә яхшы белү кирәк. Шуңа күрә тел белмичә, хәреф белмичә укып китеп башлап булмый. Менә ягъни һәр мәдле хәрефне балаларга бер хәреф диеп генә белдерү тиеш иде. Имди bundan соң усул сәүтиягә күчә тиешледер. Усул сәүтиягә тиешледер. Мәдле хәрефләрне ике
тау, тау, тавыштан, тавыштан, ко, куш, кушылганына, кушылганы, кушылганыны, ал, алын, ал, алды, алдагыдыр, алдыдыр, гафу итегез, алды, алды, алдгы, дәресләрдә аңлата, башлау, ләземдер. Башлау ләземдер. Менә аңладым, аңладым. Ләземдер. Менә монда фә белән язылган, фә, сакал фә белән язылган. Сөмлә, мәсләдер, име? Мәслә. Гафу итегез. Беразны утлап калдык. Мәслә. Тукта. Шуңа күрә монда дөрестән дә буның кызык укырга шундый китапларны, чөнки һәр еш кына белмәгән сүзләрне күрәсең. Менә мәсәлән, күрдек ягъни сүзен ничек язганын. Һәм булый күп кенә хәрефләрнең, күп кенә сүзләрнең язылганын күрдек. Менә менә бу сүзне мәсәлә. Гафу итегез. Мәсәлән. Менә мәсәлән сүзе шулай языла. Мәсәлән. Дөрестән дә без өйрәнгән мәсәләнгә әйтергә, мәсәлән. С дип әйтергә. Анда бит с түгел, мәсә хәреф. Мәсәлән. Бә һәм бә илә
lem, гафу итегез, әлиф, тавышларындан, бә һәм бә тавышларындан кушылган ике хәрефләрдән габәрдер. Гыйбарәттер. Аңладым. Менә дәшсәң дә, әгәр дә гарәп сүзен белмисең икән, татар телен яхшы белмисең икән, менә гыйбарәт сүзен дә укып булмас. Бәнең ахырына әлиф куелмаса, бә диеп кенә укылыр. Бә диеп кенә укылыр. Дөресен дә, дөрес әйберләр әйтә. Әхмәт Хади Максуди язамында. Югар Davam итәбез. Без калдык менә монда. Бу бәнең ахырында әлиф куелмаса, бә диеп кенә укылырлар. Һәм югары күтәреп сузып укылмас. Менә ул безнең Әхмәт Хади Максуди әйтә, әгәр дә безнең бәдән соң әлиф тормаса, әмма ишетелсә, ул безнең сузып укылмас. Балаларга тавышлар хакындаdır. Әйе, дөрес. Сөйләфәшәк. Гафу итегез, бу сүзне укый алмадым.
Сый. Сый. Су. Су. И. Суй. Су. Сулаш түгел инде. Сөйләпәшәк. Сөйләпәшәк. Хакында сөйләпәшәк. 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 Сүзләрне o imdi u ushbu dersde сөйли башларга кирәк. Менә шуның белән Аллаһы ярдәме белән укып чыктык инде бу сүзләрне. Һәм баш хәрефләр язылган монда. Монда ба хәрефе, б хәрефе, я хәрефе, хәрефе, п хәрефе, н хәрефе, т хәрефе. Менә күрдегезме, монда нокталарны күбәйтү буенча монда дәвам иткән. Монда бер генә нокта, монда 2 нокта, монда 3 нокта. Монда бер генә нокта, 2 нокта, 2 нокта. Та, жи, ше, ша, се, са, га, ка, bu ke, le bu, le, rapuytırız, le, mim, del, de, vev, ra, z, elif, hem bu yey, kıska yey. Менә шуның белән дәвам итәбез. Һәм без яй хәрефенә күчтек. Яй хәрефенә күчәбез. Алла бuyursa, киләсе очышларда без яй хәрефенә күчәрбез. Аллаһ ярдәме белән. Раббы рәхмәт тыңлаганыгыз өчен, рәхмәт барлыгы шәрехләрегез өчен. Ошый билгеләрен онытмагыз, һәм минең сезгә бер тагын әйтәсе сүзем бар. Ул мин чыгарам сәхи җәридәсен, күрсәтермен мин аны. Ул менә хәзер 1 секунд, һәм мин күрсәтәм үземнең сәхи җәридәмне. Хәзер гафу итегез, 1 секунд кына, һәм дәвам итермен. Мин сәхи җәридәмне күрсәтермен. Хәзер дә бер номерны калдырганмын бугай. Хәзер 1 секунд кына. Чөнки табырга кирәк миңа ул сәхи җәридәмне.
Ярар, гафу итегез мине, хәзергә әлегә вакытка таба алмыйм мин аны, ул сәхи җәридәмне. Менә хәзер монда да яңартылачактыр. Менә булды, кердек. Хәзер карыйбыз без аны сәхи җәридәмне. Менә сәхи җәридәмне хәзер карыйбыз. Менә шундый матур бер гәҗит чыгарам мин. Сәхи җәридәсен сәхи дип атала. Һәм ул безнең иске имләдә язылган. Иске имләдә җәдиди чорда. Менә мин аның тавыш формасын чыгарасым килә. Ул мине хәзер әлегә минем 2 биттән тора. Элек минем алдагы чыгарылышым, минем чыгарылышым, ул минем 1 биттән генә торган иде. Менә шундый матур татарча иске имләдә иске имләнең җәдиди чорында чыгучы җәридәне чыгарам. Язылыгыз, Бустида булачак ул. Мин Бустида аны чыгарам һәм анда аны сатып алырга да була, һәм аны укырга да була. Рәхим итегез, мәрхәбә вә әһлән. Киләсе очрашырга кадәр, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.